Абжат, тұр, яңадан айталы. Сен соғышқа әтейін барғанда сен 2 яш болған. 2 яш. Қолда тұтып сені абжат ол шынды дұға мәлі? Тұтады, ие. Дұға оқыған. Күттен кәлемәт деп енді тігінде қол біледі. Сен ол нәрсе Аллах Тағала сұраған қайтырға тілегені. Ол қайтты тейін да? Қайтты. Ол бітәлі мені алай болса мен сыға бітен әйді сөйлеп көрсетірген ма ол? Сөйледі. Мені әтеп кетті. Біз әті чатырған кіші болған енді ол. Аны, әне айтты, ақтыққылардан ақтыққы өнларыны 5 бала біз қолабыз. Шыны алды да мені неден еді 100 грамны шарикімі шыны Шкалик дейлер. Шкалик deyip. Şunu şkalik algan неден енді Фәсих ападан. Yani ayta келді, ақтыққы 1 çilek onunla da diye birdim diye ana vardı. 5 bala kola. Ol işken onu kiterge. Şundan sonra енді biz yani bitindi. Soğuş yıl tutuldu. Soğuştun da ya soğuşmaydı hazır. Hazır yani kite irtük ciya kıçırtkan. Kıçırtkan iyi. Apa 35 yılgı, abi 36, min 39, Fazılcan 41, neyindi? Hazır neyindi? Yani tizrek işe gitkençik, o bir ki yok anda traktörler yok, soğuş vaktinde uğrap bile uğralar, yani evet uğrap bitinde tizgine irtük kıçırtkanı ciya. Aşarga yok bit kaç kuyarga. Kaç çıktığımda toy bulsun deyip. Abi bile onun aşısı nersesinin kıçırtkanı. Ol ileketiyi de garnişke mingire. İkinci atajga. Anda baskıcı orası min niçiganda minelgen 4 yaşında. Mine onu menip min şu ol kıçırtkanı aşağı bitirem. Yani koyta kıçırtkanga yok. Aşağı kapışıkta balalar. Şu. Ol tizrek köşelerge çaba. Ürünler şişkendi baladı üledi. Kıçırtkanı aşağı bitirgen. Mine Hasbiye bilerge kireyinde zinahar için siz biriz balan alıp kalırga kire. Menen indikaller buldu. Anarsın o baralar kırga balalarını. Bugün 4 bala öyle. Nerse? Hazır kiler. 1 minutqa, yarım minut to'xtatib turam telesen. Kışkan turnan şosin aşadın anda. Yani yapala süt bile indi nişisin. Mene şulay yüttü ömürler. Аны сөйләделәр миңа, мен бунда сиздә бигрәк монда яман булган. Мин килгәнем әле ушы Татарстан районнарына бер апа, мен анда теге трамвайный управление идарәсе янында алар тора, балалар һәр малай тора. Шул сөткә йөридер, ул сөйлидер, ачлык бик яман булды Татарстанда ди. Монда бит бездә Казакстан шигендә бездән Оренбур, Төстүбә районы, Солилецкий район. Анда ичмасам далалар булган. Анда ни булса да йомранны тотып, йомраны шаганнар тигенем моны. Монда бигрәк инде кытлык. Әле Хрущев чорында монда Брежнев чорында 1 сыйыргына рөхсәт биргәннәр, 3 сарык рөхсәт биргәннәр, 10 тавык рөхсәт биргәннәр. Алар безнең авылга килделәр, керәшеннәр, татарлар. 61 елны ачтан качып шунда безгә килделәр. Әйе? Сталин вакытында бу 4 сарык асырасың, всё, сен уже или враг народа. Всё. Бәрәнне яшерәләр итан астына. Шул әйтә. Аның өчен әйе, әйтләр миңа, бездә мучага яшерәдер. Налогны, займны, силым куйдыралар. Әйе. Әти сугышта biz 5 бала, yani 2 saat sayın kelip, десятниклар келеді. Фәрид апа, сені кәсірәлге яшарар, әлігіне қайттым дей. 5 бала дей, бараларını satıp төлеймі дей. Ник налогының төләсін, ник займны, қойғандарда силым куйдыралар. Интернетта Сталинны мактыйлар, менә яхшы яшәде халык, көчле булды илебез, тәртип булды ди. Шунда да урлашканнар булган инде, җинаятьләр юк, шуны мактыйлар инде. Сталин шырында шул бит ачлы туклы әти мәрхүм әйтәдер, аякка киергә кием булмады, үстенә кием булмады ди. Без менә мин чыгайым, 8-9 яшь бит инде безгә. Такта тапсаң, теге алтынлы тимерчекне асасаң, бер аяк ялан аяк, тегесе тактада. Без шуырга төшәбез. Аяк кызарып биткәч, эш эшә башлагач, әйдә кайтып тизрәк елы табыза, тагы төшәсең. Яшь кешенең баланың үтәсе килә. Дөресме? Әти 11 бала тапты, мен предпоследний урыш әйтмешли. Әйтәсем килә нәрсә? Әти мәрхүм сөйләде. Ул колхоз чорында ди,
МТС эшләдем ди, кулга бияләй, кулларым ката, шунда ди кайтам йылнырга ди, өйдә ди ашарга юк, безгә ди 800 грамм кара ипи бирәләр иде, 1 литр әчегән катык бирәләр иде. Шун көн буена шуның өчен МТСта суыкта эшли директ, ремонт ясый директ техника ди. Кулсыз, аяксыз калдым ди шунда. Бу яңгал. Ha? Яңгал. Ялган түгел, әти улла, ялган. 800 грамм кара ипи. Ничек биргәннәр аңарга? 800 грамм. Безнең якта. 10 кешегә дә җитә ул. Синнәр 800 грамм бирәләр. Сездә монда шулай биргәннәр, ә бездә 800 биргәнләр. Заш кубыл да? 800 грамм. 100 грамм тик юк, Ленинградта гына биргәннәр бит. Заш вообще кысканнар сезне да? Без белән иркен яшәгән алайса безнең халык. Конечно, 800 грамм. 200 грамм бирделәр. Ленинградта 200 грамм бирделәр. Ә сездә бездә иркен яшәгән, бездә бит дала. Бездә пассивных 36 меңме пассивных площадей, нихәт 26 меңме гектар пассивных площадей тик. Оренбургская, Казакстан чигендә. Ну беләм инде Оренбург. Безнең җир киң анда, офыксыз. Анда испытание булды 40-56 елларны анда бит. Анда бит Целина дип, моннан Татарстаннан керәшләр татарларны 61 елны бик күп килде гаиләләр, шунда урнашты бездә Целинага дип. Селенага Комсомольский путев белән, Барнаулский бус полностью. Бездә килделәр дә яхшы яшисти. Алар башта керәшләр тырышып эшлидер. Өйләрен матурлап. Аштас карый, халык бик тырышмый. Моннан күреп торабыз инде. Белмим. Дорога кайтан дим. Бездә халык тырышмаса да яшидер, урлашадыр. Далага бара, будай алып кайта, тигеннән утны алып кайта, моннан пишән жалы алып кайта. Бездә иркен бездән дә. Ә сездә монда кысып тотканнар. Монда убырка. Менә убырка бара, Әйе. Вот. Әти әниләрне монда теге иратны кушмыйлар. Кыскатынның ыштан төбенә яшереп дә кайтты. О бап кайтмыймы дип. Ыштан төбенә Зифа Басированы ибәрә. Зифа Басирова түгел, Зифа исемне. Ул милиция, юк, председатель сельсоветы бугай. Менә без бит инде мондый балалар. Әйе, авыл тикшереп тотканнар. Бездә дә шундый булды председатель совета. 3 ел 1 кило булса, әйе. Апайтса, ул бит балачын. Менә шуның өчен әни әйтә, утырудан курыктым, 5 бала ди. Менә ди, апага әйтә, менә 11 километр. Әйе. Посадкада менә шундый агачы сындырдым ди. Әйе. Нитеп тишенең өстенә куйдым ди, ниләр чүпләр салып ди. Төнне сагат 10 сагатны 2 белән инде. Абыга әйтә, мин куркам бүре күбие. Әйе. Апа әйтә, мин ди, бурмам, апа олырак, апа 35, абый 36. Мин ди бүрләрдән куркам теге. Мин габит, әни мәйтәм, мин барам да кайтам. Димиде миңа. Штан юк. Апаның күлмәген кигерләр дә менән бәйләде дә әни. Менә шунда тутырып алып кайтырсың табалсаң ди. Әни әйтә, син чыгып киткәч тотындым елларга ди. Әйе. Ну, 7-8 яшьлек бала. 10 километр барып төнне. Малай бүреләр тора. Теге җыелган 15. Яннарына китәм әллә каян. Күрәм бит бүләрне. Төнне булса да чувствую итә. Барып алып кайтып, әнигә кайтам. Син киткәч елларга тотындым ди. Кайтканчы бүреләр ашады микән? Юкмы дип әйтәм ди, бала бит мин. Әйе. Менә күрәсең, иле алып кайттым мин. Шундыйрак үткәндәрәк булганмын инде кызсы. Настойный мин. Сездә бигрәк монда кытлык булган. Видать, бигрәк ризыкта кискәннәр. Бездә инде 800 грамм аз дип ни көннә имеш. Ә сездә бездә иркен анда, далалар, мал йөри. 2-3 сыер һәр гаиләдә булды. Беләсезме, прежде всего 2-3 сыер тоталар ие. Безнең ни? А монда кысылып 1 сыерга рөхсәт биргәннәр тотырга, 1 сыер. Каймакны, майны Мәскәүгә җибәргәннәр, итне колбасага Мәскәүгә җибәргәннәр. Монда тик талап кына ятканнар инде. Юк, син корреспондентмы? Әйе. Менә сезгә дөресен сөйләсәң, мине әллә итеп утырталар, авиациядә, воспитаниедә булган, дөресне сөйләргә ярамый. Ул тарихны бит сөйләсәң, менә мәсәлән, сәясәткә кагылмасаң, ул әйтә, нәрсәле әйтәләр, хәзер әйтәм. Хәзер за дискредитация, сугыш вакытына яманлап язырга ярамый. Шуны ярамый. А бу менә ачлыкны нигә язмаска? Монда нинди җинаят кеше эшли? Ачлык менә шулай булды, безне кысылып тордык дип. Белмим. Габделбари менә булай бит инде ул. Менә убыркыда комбайннар юк. Гел кул белән, чалгы белән чабалар, шуны бәйлиләр, муртанда кеберек, изрәк, солиднейрак, может, егетләр булгандыр. Менә 70 суты урырга, урак белән. Диеш, син.
beylerge ne çümele koyarlar. Mana şunda biz bitindi çıkabız yani yarar kaldı bu kaldı. Bitti indi bu vaqt bunda.